Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Колабызда каты көнкүреш калдыкларын җыю өчен яңа контейнер мәйданчыклары төзеләчәк. Особенно в садоводческих товариществах, на территории которых отсутствуют специально оборудованные места для размещения подобных площадок, назрело давно. Әлбәттә, шәхси мобильлек чаралары өчен юл хәрәкәте кагыйдәләрен ныгытырга омтылалар. Помните, у пешеходов приоритет. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты халыкны сөендерүен дәвам итә. Өлкән буын кешеләр дә килә тыңларга, яшьләр дә бар, кемдер инде балалары белән килә. Шуңа күрә һәрберсенә ярар өчен туплап без репертуарыбызны шундый бер русча, бер татарча, бер итальянча менә шундый урысча әйткәндә микс дип ясап эшлибез инде. Федераль дәүләт теркәве, кадастр һәм картография хезмәте бакча җир кишәрлекләренә бушлай газ үткәрү турында мәгълүмат бирә. Татарстанда 196 бакча ширкәтендә 16,5 меңгә якын йорт хуҗалыгы социаль шартларга туры килә. Россия Федерациясе президентының бушлай дегазификацияләү буенча йөкләмәсен тормышка ашыру максатыннан Росреестр бакчачылар өчен методик кулланма әзерләгән. Ул гади һәм аңлаешлы формада гражданнарга әлеге социаль программада катнашу процедурасын аңларга ярдәм итәчәк. Программада катнашу өчен түбәндәге шартларны үтәү мөһим. Беренчесе, бакча ширкәте торак пункт чикләрендә булырга тиеш. Икенчесе, торак пункт газлаштырылырга тиеш, яки газлаштыру программасы агымдагы елда бакча ширкәте чикләренә кадәр газ шелтәре төзүне күздә тота. Бакча ширкәтен газлаштыру планнары графиклары субъектларның хакимият органнары тарафыннан раслана. Әлбәттә, 22 ишек алдында каты көнкүреш калдыкларын җыю өчен 29 яңа контейнер мәйданчыгы төзеләчәк. Район башкарма комитеты бу максатларга 7,12 миллион сум акча бүлеп бирергә әзер. Тиешле мәгълүмат дәүләт сатып алулары порталында урнаштырылган. Контейнер мәйданчыклары Бигеш, Шевченко, Радищев, Фәхретдин урамнары төзүчеләр проспектында барлыкка киләчәк. Барлык эшләр дә 30 сентябрьгә кадәр башкарылырга тиеш. Каты көнкүреш калдыкларын туплау өчен контейнер мәйданчыклары җитмәү проблемасын күптән түгел Татарстан Дәүләт Советының торак коммуналь комитеты күчмә утырышында күтәрделәр. Хәзер контейнерлар урнаштыруны җиңеләйтә торган карар кабул ителде. Каты көнкүреш калдыкларын урнаштыру проблемасы бигрәк тә территорияләрдә махсус җиһазландырылган урыннары булмаган бакчачылык ширкәтләрендә хәл ителәчәк. Хәзер чүп җыю контейнерларын урнаштыру җиңелрәк булачак. Бу мәсьәләне хәл итү өчен мәнфәгатьләр җирле үзидарәгә бирелде. Данное постановление было подготовлено по результатам работы правительственной комиссии по развитию садоводства и огородничества в связи с обращением садоводческих и огороднических. Карар бакчачылык ширкәтләрен үстерү буенча махсус комиссия эшчәнлеге нәтиҗәсендә кабул ителә. Аңа күп санлы мөрәҗәгатьләр йогынты ясый. Моңа охшаш сораулар күп фатирлы йортлар территориясендә дә күзәтелә. Каты көнкүреш калдыкларын туплану һәм урнаштыру проблемасы халыкны күптән борчый иде. Отходов, особенно в садоводческих товариществах, на территории которых отсутствуют специально оборудованные места для размещения подобных площадок, назрело давно. Яңа кабул ителгән карар нигезендә контейнер мәйданчыкларын хәзер алар астына җир кишәрлекләре бирмичә һәм сервитут билгеләмичә урнаштырырга мөмкин булачак. Шуның белән халыкның санитар-эпидемиологик иминлеге тәэмин ителәчәк. Теперь же у тех и у других садоводческих товариществ не будет. Хәзер бакчачылык ширкәтләрендә контейнер урнаштыру буенча сораулар булмаячак. Шуңа өстәп мондый адым әлеге территорияны тоту өчен җаваплылыкны да ныгытачак. Шуңа күрә бакчачылык ширкәтләре янындагы табигый чүпрәкләр юкка чыгачак. Ниһаять, яңа тәртип җирле үзидарә органнарына күп фатирлы йортларда яшәүчеләр һәм дача участоклары хуҗалары ихтыяҗлары өчен чүп контейнерлары урнаштыру процессын тизләтергә дә мөмкинлек бирәчәк. Шулай ук муниципаль берәмлекләр территорияләрен төзекләндерүгә ярдәм итәчәк. Баклар саны күп фатирлы йортта яшәүче кешеләр исәбенә карап билгеләнәчәк. Районда яшәүчеләр саны арткач, чүп-чар күләме дә арта. Димәк, өстәмә контейнерлар җиһазландыруда кирәк булачак дигән сүз. Йорт янындагы мәйданчыкта чүп-чар өчен баклар урнаштыру өчен башта идарәче компаниягә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Мәйданчыкны төзекләндерү өчен күп фатирлы йортларда нәкъ менә алар җаваплы һәм яңа контейнерлар сатып алу белән дә алар шөгыльләнергә тиеш булачак. Радифа Нугманова, Ринас Валиев, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлбәттә, шәхси мобильлек чаралар йөртү буенча профилактик чара узды.
Şoraның мақсаты самокат йөртүчеләр тарафыннан юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузу очракларын ачыклап калуына түгел, шәхси мобильлек чаралары өчен юл хәрәкәте кагыйдәләрен ныгыту акциядә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Самокатчы дигән сүзне ишетү әзме күпме шик уята башладым. Алдыңны артыңны карамыйча җәяүле юлыннан чыгуда хәзер куркыныч. 2023 елның 1 мартыннан әлеге транспорт төре өчен юл хәрәкәте кагыйдәләр теркәлгән. Хәзер модадагы транспорт чараларына утырырга карар иткән кешеләр җаваплылыкны истә тотарга тиеш. Дәүләт автоинспекциясе барлык юл хәрәкәтендә катнашучыларны юлларда, аеруча балаларга карата игътибарлы булырга, шулай ук юл хәрәкәте кагыйдәләрен һәм саклык чараларын үтәргә чакыра. Бу төзәтеп булмый торган нәтиҗәләрдән качарга ярдәм итәчәк. Агымдагы ел башыннан Әлмәт районы территориясендә самокатлар идарәчесе тарафыннан бер юл транспорт һәлакәте булган. Аларда 2 кеше тән җәрәхәтләре алган. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре тарафыннан шәхси мобильлек чарасы белән идарә итүчеләрнең 100дән артык хокук бозуы ачыкланган. Самокат йөртүчесе буларак юлда җәяүлеләргә истинлек бирергә, җәяүлеләр үтү алдыннан самокаттан төшеп узарга кирәк. Һәм юлда вакытта телефон белән кулланырга ярамаганын хәзер һәрберсе белә. Моннан тыш башка кагыйдәләр дә мөһим. Әгәр конструкциядә каралмаган булса, пассажирлар йөртмәскә саклау экипировкасын куллану мәҗбүри. Шлем, налокотниклар, тезлекләр, юлда күренеп торсын өчен киемгә яктылык кайтаручы элементлар урнаштырырга кирәк. Тизлек режимын үтәү сәгатенә 25 км/дан артмаска тиеш. Җәяүлеләрнең истинлеген Помните, у пешеходов приоритет. Индивидуаль мобильлек белән идарә иткәндә юл хәрәкәте кагыйдәләре таләпләрен санга сукмау фаҗигале нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген ДАСАФ, Әлмәт автомәктәбе хезмәткәрләре, Дәүләт автоягулык инспекциясе һәм юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе вәкилләре белән берлектә Автоледи 2024 автомобиль бәйгесе узды. Биредә районыбызның 9 хатын-кызы катнашты. Калабызда бу бәйге беренче тапкыр 2010 елда старт алып, елдан-ел популярлаша бара. Ул Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгы үткәргән республика бәйгесенең беренче этабы булып тора. Конкурс проводится по следующим... Бәйге түбәндәге номинацияләр буенча үткәрелә. Дәүләт техник тикшерүен узу, юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү буенча имтихан һәм бәйге программасының иң күренеклесе фигуралы автомобиль йөртү. Это фигурное вождение автомобиля. Катнашучылар арасында быелгы иң яхшы автоледилар булып Габитова Сабина һәм Гыниятуллина Юлия танылды. Алар 8 августта Казанда узачак бәйгенең республика этабына шәһәребез исеменнән барачак. Әлмәтнең Алтын тавышы телевизион проекты районыбызның талантларын таныта. Җырларга сәләтең булган килеш, ләкин профессиональ музыкаль белемең булмыйча, сәхнәгә чыгарга кыюсызланып йөрүчеләр юк түгел. Һәм шуңа да бу проектның тигез шартларда булуы катнашучыларны аеруча үзенә җәлеп итте. Бәйгенең финалистлары да нәкъ шул фикердә. Ләйсән Галиева дәвам итә. Сиңа барыр юлында, үсә куе тал тирәк, адаштырмас өчен юлда миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк, иң бәхетле булыр өчен миңа сине генә кирәк. Әлмәтнең алтын тавышына һәркем үз тарихы, үз мавыгылары һәм хыяллары белән килгән. Алар җыр аша үз җаннарын ачарга әзер. Камы Исмәгыйль авылыннан Илсәр Талипова зур тормыш тәҗрибәсе һәм җырлауга эчкерсез мәхәббәте булган хатын-кыз. 42 ел татар теле һәм әдәбияты булып эшләсә дә, аның йөрәге һәрвакыт музыка ритмында тибә. Күп санлы бәйгеләрдә катнашып, призлы урыннарга лаек була. Әти-әнисеннән бирелгән җырга мәхәббәте һәм үзе яратып сайлап алган укытучы һөнәре Илсәр әдип кызы тормышында үрелгән өзелмәс җеп булып гел тоташып бара. Сәхнәдәге тәҗрибәм нәрсә дип әйтим инде? Укыган вакытта педучилищеда укганда ансамбльгә йөргән идем, җыр-бию ансамбль иде инде ул. Бик талантлы кеше алып барган иде, менә ул шундый күп тәҗрибә бирде инде. Аннан соң
педучилище Минзәләдә укығанда шулай ук ансамбльга йөргән идем. Шуның ише кечкенәрәк конкурсларда катнашып дигәндәй, ел укытучысы дигән конкурста катнашып, менә 90 ничәнче елда иде әле ул, анда икенче урын алган идем шәһәр буенча. Шул үземнең күңелем булсын өчен җырлыйм инде. Бу проектта яшьләр бик күп катнаша бит инде. Менә аларны күрергә, үзебезне күрсәтергә, яңа дәрт-дәрман өстәргә. Нәдердән килгән катнашучыбыз Раушания Ибраһимова да балачактан бирле мәктәп сәхнәсен таптаган. Гаиләсе белән җырчы булсалар да, кеше алдында чыгыш ясарга Раушания ханымның гына кыюлыгы җиткән. Баллоннарны тутыручы һөнәрен бәби алып кайтканнан соң үзләштереп, бик яратып башкара. Ә җырымың исә күңелләрне күтәрүче бер ысул гына ди безнең катнашучыбыз. Мин Камы Исмәгыйль мәдәният йорты сәхнәсендә концертларда чыгыш ясап йөрим. Миңа татар халык җырлары бик ошый. Үзешчән артистлар репертуарындагы җырларны бик яратып башкарам. Бүгенге җырым миңа бик ошый. Мин чөнки авыл кызы, туган ягым табигатына гашыйк кеше. Иң мөһиме конкурста яхшы тәэсирләр һәм нәтиҗәләр көтәм. Безнең финалистларыбыз җырга гашыйк булып һәм шул ук вакытта яраткан һөнәрләренә тугры калып, тормышларындагы гармония һәм шатлык тудыруын исбатлый. Финалистларыбызның уңышлары хакында 25 июль көнне 19:40 узасы Әлмәтнең Алтын тавышы проектының йомгаклау чыгарылышында белә аласыз. Шәһәрнең мәдәни мөхите чараларының чираттагысы узды. Шәһәр халкын кабат чакырылган артистлар һәм Әлмәт үзешчәннәре сөендерде. Җырлар һәм жанрларның күп төрлелеге һәр тыңлаучыны үзенчә җәлеп итте. Дел ачкычы иман биргән, сөекле туган телем, үз телемдә сиңа сәлам, әссәламу алейкум. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Җәйге эсседә паркларда һәм мәдәният сарайларында күңелле музыка астында йөрү мөмкинлеге шәһәрнең мәдәни мөхите белән үрелеп бара. Узган атнада кунакка Татарстанның атказанган артисты Казан филармониясе җырчысы Рөстәм Насыйбуллин килеп тамашачыларны үз җырлары белән сөендерде. Репертуар ягыннан төрле җырларны җырлыйбыз. Татарча да бар, русча да бар, итальян телендә дә бар җырлар. Монда инде өлкән буын кешеләр дә килә тыңларга, яшьләр дә бар, кемдер инде балалары белән килә. Шуңа күрә һәрберсенә ярар өчен туплап без репертуарыбызны шундый бер русча, бер татарча, бер итальянча менә шундый урысча әйткәндә микс дип ясап эшлибез инде. Халык бик канәгать ие былтыр, килегез тагын көтеп калабыз дип калганнар ие. Менә Аллаһ Таала насыйп итте, без бүген тагын яңадан Әлмәттә. Мәдәни мөхитнең яшьчекләре юк. Җырлардан тыш балалар өчен анимация программалары да оештырыла. Олылар да яшь буынны яхшы музыкага җәлеп итүгә каршы түгел. Һәрбер атна менә бездә здесь организуется культурная среда, мероприятия веселые. Биредә мәдәни мөхит биюләр оештырыла, артистлар килә. Барлык шәһәр халкын һәм кунакларын район мәдәният йортына чакырам. Монда бик күңелле, олы яшьтәгеләр дә, яшьләр дә бии, кәеф күтәрәбез. Здесь очень весело у нас. Танцуют и пожилые, и молодые люди. Поднимают себе настроение. Ачык мәдәни чаралардан ләззәтләнү мөмкинлеге һәр җомга һәм шимбә көнне булдырыла. Бу җомгада 18:00 сәгатьтән алып Мәгърифәт бульварында Татарстан Республикасының атказанган артисты Радик Шәрифҗанов концерты узачак. Западные ворота скверында Әлмәт картиналар галереясының программасы оештырыла. Сәламәтлек паркында балалар өчен программа көтә. Драма театры артындагы фонтан каршысында һәм Яшьлек скверында шәһәребезнең иҗат коллективлары сезне үз чыгышлары белән сөендерәчәк. Моннан тыш Каракүз скверында тамашачыларны мәдәни
ягъни диалог һәм үзенчәлекле биюче рәссамнар программасы көтә. Шимбә 13 июльдә шул ук мәйданчыкларда кичке 6-дан район иҗат коллективлары һәм чакырылган артистлар балалар өчен анимация программалары шәһәр халкын һәм кунакларын уңай эмоциялар биреп, энергия белән тулыландырачак. Җәйне күңелле итеп уздыру, яңа көч туплау, сәламәтлекне ныгыту һәм яңа дуслар табу өчен җәйге лагерь шәп мөмкинлек. Быел республикабызда 172 мең бала өчен 1694 лагерь эшләп килә. Шулай Әлмәт районында җәйнең беренче аенда районыбызның 30 белем бирү оешмасында мәктәп яны лагерьлар эшләде. Алар 2500 укучыны клашлады. Әлмәтнең 27 белем бирү оешмасында хезмәт һәм ял лагерьлары оештырылган иде. Районыбыз территориясендә балалар җәйге ялны Татнефть компаниясының Юность һәм Солнечный шәһәр читендәге лагерьләрендә уздыра. Җәйге каникулларда лагерьларны үз итүчеләр атна сайын диярлек телекомпания безгә кунакка килә һәм телевидение дөньясы серләренә төшенә. Здравствуйте, как вас зовут? Меня зовут Амира. Луч телекомпаниясенә кунакка килгән һәр бала үзен алып баручы видеооператоры һәм яңалыклар хезмәте хәбәрчесе итеп сынап карый ала. Күпләр бик теләп 33 яшыбыз белән тәбрикләүләр дә яздыра. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.